Тау янында үзәнлектә балкый түбән тәкермән. Әткәм әнкәм синдә туып, бәхетен синдә үргән. Балачагым бишеге син, тәкермәнем тәкермән. Йөрәккә дәрт, җырларыма моңнар аламын синнән. Менә шушы матур табигатьле түбән тәкермән авылында туган да инде минем Әхмәткәрәй бабам белән Сәрбиҗихан әбием. Аларның 7 балалары булган. Нури Әхмәт, Хәдишә, Габдулла, Зәйнәп, Хатимә, Хәсән, Фарис. Без акылныкылар. Минем шәҗәрәм дә шул исем белән атала. Бабам Әхмәткәрәй умарташы булган. Күпләп умарта тоткан. Балдан бөтен авыл халкына өлеш чыгара торган булган. Кортлары көн буе бар җыйган. Бакчасында алмагачлар шаулап үскән. Оларның ишек алдында бик тәмле сулы кое да бар иде әле. Бабамның тырышлыгын күреп үскән әтием Габдулла бакчашы булган. Казан Уфа юлыннан борылып, түбән тәкермәнгә төшеп җиткәнче юл буендагы агачлар әтием Габдулла җитәкчелегендә утыртылган. Инде түбән тәкермән авылында зур алма бакчасы үстерде. Әнием Гөлҗихан да буш вакытларында пала сугып, балалар үстереп, гел әтием янәшәсендә иде. Бүгенге көндә әнием исән-сау 99 яшьтә. Алмалар, яшелчәләр өлгергән вакытта ул көн-төне бакчада булды. Олар үстергән алма, яшелчәләр Минзәлә районына түгел, бөтен Татарстанга җитте. Ул чакларда бөтен кешедә дә алма, карлыган, яшелчәләр юк иде. Шаянрак малайлар урлашырга да күп сорамады. Әти аларны сизеп алып, әллә алар алма ашыйсыз киләме дип, аларны алма белән сөйли торган иде. Менә шундый акыл бабайдан туган акыллы әтием бар иде минем. Әтием Габдулла, Әхмәткәрәй улы 1933 елда туган. 1931 елда колхозга керәләр. 36 елда Kulak Тамгасы белән колхоздан чыгарып әйберләрен алып китә башлый. Әмма бабам югалып калмый, Минзәләгә китә. Кем белән шурашмадыр билгесез. Яңадан колхозга алалар, сөрелүдән котылып калалар. Әтием сугыштан кайтып 1946 елда колхозда бакчачылык эшен башлап җибәрә, һәм 43 ел гомер шул эшкә багышлый. Үз эшенең фанаты иде. 1978 елда бөтен халык катнашып, бронза медаль белән бүләкләнә. 1984 елда 69 яшендә РСФСРдан мактау дипломы белән бүләкләнә. Авылыбызның 748 елда ишкан, һәм минем шәҗәрәм 1760 елда башлана. Мин эштән туктагач, шәҗәрәмне төшергә алдым. Аңа 3 ел вакыт үтте. Дүрт бабамны әтиемнең көндәлегеннән алдым. Калганнар җыю өчен Свердловский Казан Чорла шәһәрләрендә Тукай, Минзәлә, Акташ районнарында булып 9600-дән артык кешене берләштердем. Ирле хатын итеп язып, өлкәннәрен туган, үлгән көннәрен язып. Яңа фоторәсемнәрдән 5 урынны берләштереп ясадым. Барысын да мотор итеп бизәдем. Нәселебезнең кушаматы акыллылар дип атала. Бабамнар кеше белән сөйләшкәндә акыллым дип сөйләшкәннәр. Булыган көндә шәҗәрәм балаларыбызга, туганнарны танытып, истәлек булып калсын дип телим. Картта түгел, яшьтә түгел, 2 айда 4 елдан 80 генә тутыра. Алла бирсә. Авыл музейына, Минзәлә архивына һәм сораган туганнарыма күчермәсен эшләтеп бүләк иттем. Шәҗәрә буенча бабамның әйткәнчә вафатына 23 ел. Бу Шамаев ясалганда 80 елдан артык дигән сүз иде. Менә анысы әбием чурплар да исән сау. Без аларны кадерләп саклыйбыз, буыннан уга алар күчеп киләләр. Инде хәзер сезнең каршыгызда улыгыбыз Юлия республика Рәсәй халыкара конкурсларында лауреат булган кызыбыз.